Страна в поиске по поручению президента Российской Федерации самоидентичности российского народа, российской нации. Тезисов много всевозможных, спорных. Некоторые представители национальных республик боятся, что за подобным поиском терминов потеряют самобытность свою, идентичность своего народа. Владимир Юрьевич, опасность такая есть. В республике сама идентичность и понятие татарстанцев как одного народа внутри российского народа, она тоже очень важной, так сказать, тенденцией. Все наши последние исследования, я думаю, еще об этом будет разговор, показывают, что осознание мы, россияне, вышло на первое место по сравнению с другими, ни в коей мере не отменяет другие формы идентичности. В стране существует мощный консенсус, особенно после Сочинской Олимпиады, после мощнейших мероприятий, которые прошли в Казани, как универсиада, после присоединения Крыма. Это все вот это, так сказать, тенденции общего российского патриотизма и солидарности сегодня налицо. Бердәм халык төзү идеясе ул беренче тапкыр гына чыккан идея түгел, ул инде СССР идеясе, әлбәттә, бүгенге хөкүмәттәге кешеләрнең дә СССРга кире кайту һәм империягә кире кайту идеяләре бар. Ләкин бу идеяны мин утопия дип саныйм. Һәм әлбәттә бу идеяны тормышка ашыруга маташу халыкларга зыян китерәчәк, әлбәттә. Халыкларның үсешенә, аларның телләренә, ләкин халыклар бөтенләй бетәр дип уйламыйм. Тарих күрсәткәнчә, халыклар беткәнче башта империяләр бетә. Мин Россиягә, империя идеяләреннән азатлыкка омтылырга кирәк дип саныйм һәм федератив дәүләт төзеп, шул дәүләт составында ирекле халыклар булып яшәргә кирәк дип саныйм. Әлеге бөтен сүз инде быел гына йөрми, күптәннән йөри инде. Менә соңгы вакытларда активрак сөйли башладылар. Шулай да мин аны әйтәсем килә инде, аны миңа түгел, күп кеше әйтә инде. Бу бүгенге көндә кечетмәгәнне каршы дигән бер шундый сүз. Ул да бит параллель шул дигән сүз йөри. Кечетмәгәнне каршы дигән сүз инде. Бүгенге көндә без йөзәр ел, меңәр ел шулай шушы Россия үз дәүләтебездә без бит шулай формалашкан төрле милләтләр, төрле халыклар. Миңа калса, безгә беркемдә бүгенге көндә шул форматта калу беркемдә комачауламый. Бу ниндидер иҗтимагый сәясәтнең эшен алып бару өчен шундый исем кирәк диләр. Миңа калса, без ничек булган, шулай калса, шулай әйбәтрәк. Ягъни Россия милләтенә сезнең фикерегез, карашыгыз нинди? Россия милләтендә мин татар булып үзем шулай аерым калуын кулайрак дип саныйм. Единство российской нации не может быть установлено законом. Да, да. Это предмет другой. У нас есть необходимый, мы об этом говорим, закон о государственной национальной политике, потому что это есть прямая функция государства, и это должно быть регулироваться законом. А есть другая проблема, то, о чем я говорил на рабочей группе. Есть единство нас всех по тем вопросам, где нет наших различий. Вот у нас есть огромные различия. Национальные, религиозные, культурные. И есть проблемы единства вопреки этим различиям. Если у нас есть уже единство россиян, осознание своей граждан одной страны, зачем тогда вообще нужно, как по-вашему, не зачем вообще нужно вот это движение? Вот, во-первых, оно есть латентно, для этого нужно, чтобы оно звучало открыто, было четко сформулировано, в чем мы едины. Ну, например, единство Соединенных Штатов было зафиксировано в Декларации о независимости. Конституция была потом. В теории известно, есть ценности, на основе которых формируются законы. Иначе у нас законы превращаются в лоскутное одеяло. У нас есть ценности, которые регулируют нашу социальную политику. Наша социальная политика превращает в систему сегрегации и распада. Нам нужно договориться о том, что нас объединяет.